Исәнмесез, Дөнья студиясен караучы хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең студиябездә кунакта Австралиянең Аделаида шәһәреннән килгән милләттәшебез София ханым Вәли. София ханым, хәерле көн, хәерле иртә, хәерле кич диик, чөнки безне тәүлекнең төрле вакытында карарга була. Хәерле көннәр. Ничек килеп җиттегез Казанга? Казанга әйбәт кенә килеп җиттем. Мин һәр елы монда киләм. Менә Ходай 5 ел булды. Казанга күңелем тарта да, җәйдә монда киләм, кышта Австралиягә кайтам инде. Монда мин хатын-кызлар форумына чакырган иде, шуңа килдем. Әйбәт кенә ял итеп, эшләрем бетереп йөрәм инде. Җәйне Казанда уздырасыз инде, Алла бирсә. Әйе, җәйне монда уздырам, бик матур. София ханым, менә Австралия белән Казан арасы якын ара түгел, ничә сәгать очып киләсез? Монда төрлечә була. Инде кайчакларда 24 сәгать, кайчакта 28, кайчакларда 23 сәгатьләр була. Теге төрле һава юлларына карап. Инде ике көн юлда самолет алыштырабыз. 6 сәгать, 8 сәгать шулай булып ике көндә килеп җитәм инде. Менә Казан сезне нәрсәсе белән үзенә тарта? Ух, Казан безнең инде тарихи ватанымыз, тарихи изге шәһәремез. Бөтен якта мине тарта. Казан дисә, мин инде өемне ташлап, туганнарымны ташлап Казанга йөгерәм инде. Иә. Менә сез ишле балада Кытайда туып үскән кеше бит. Гаиләгездә 13 бала булган, шуның тугызы исән-сау. Әниегез белән бергәләп, әтиегез белән сез Австралиягә күчкән, күчкәнсез. Әйе. Менә Кытайны калдырып Австралиягә күчкәнгә үкенмисезме? Үкенмимез. Без бала чактан, үзебез исемезне белгәннән әти-әни безгә үзләрен, үзенең бабаларының туган ягы Татарстан икәнлегене, үземезнең татар икәнлегебезне безгә тәрбияләп, аңлатып үстерде. Бала чактан без Китәргә, үземезнең тарихи ватанымызга дип үстек инде. Шул сәбәптән дә Австралиягә киттек. Россиягә безгә юл чыкмады ул чакта. Австралиягә юл чыккач, инде бәлкем Казанга, Татарстанга кайтамыз дигән өмет белән шул Җир шарының астынгы кабатына китеп бардык инде. Әниегезнең Казанга килгәне булмагандыр, әй бит? Килде, әнием ике мәртәбә килде. 93 нче елда мин үзем алып килдем, өч ай бөтен дөньяны әйләндереп, кездереп, Татарстанга үземнең бабаларның туган ягына, әтиемнең туган ягына барды. Бик шатланып кайтты. Икенче мәртәбә 2007 нче елда килде, теге татар конгрессына. Ул вакытта да Шәймиев әфәнде белән күрешеп кайтты, бик яратты, бик шат булды килгәненә. Без әниемне алып килеп туган ягын күрсәткәнебезгә үземә дә мин шатмын. Савап, савап, савап эшләр дип уйлыйм инде. Менә әниегез, әтиегез сезнең Апас һәм Кукмара якларыннан. Менә ата-баба Нигезе, шунда туып үскәннәр бит инде алар, анда аларның кендек каннары тамган әй бит бабаларнын. Әйе. Ул якларда буласызмы? Булам мин, һәр елы булам, мине бик шулай хөрмәтләп каршы алалар. Биш ел менә һәр ел киләм, һәр елы мине шулай чәк-чәкләр белән, балалар концерт куеп, бөтен район башлыклары, авыл башлыклары, мәктәп мөдирләре каршы алып, хөрмәт итеп Каршы алалар инде. Мин бик шатмын. Якташлар итеп кабул итәләр инде. Якташлар, әйе, якташлар дип шулай хөрмәтләп кабул итә. Мин бик-бик рәхмәтлемен аларга. Бу юлда да мин Равия ханымга әйттем, мин үткән ел килдем, алай зур итеп каршы алмагыз инде. Быел мин үзем генә барып кайтам дисәм, ярый, ярый, кил, диде. Барсам, бөтен чәкчәге белән капка алдында көтеп торалар шулай. Хөрмәтлиләр. Хөрмәтлиләр, әйе, бик-бик рәхмәтлемен аларга, София ханым, туган менә ягыма. Сез бит инде Аделаида шәһәрендә яшисез, Австралиянең. Менә күпме татар бар бүгенге көндә шушы җирлектә? Бу сүзләр Аның күбесе, безгә күбесе сезнеке инде, әйе бит? Әйе, Сезнең әйе. нәсел. Әйе. Бу күп мәртәбә кабатланган сүз инде. Без нәкъ санын санап чыкмадык, ләкин 400 дә 500 әтрафында бар. Инде 400-е Аделаид каласында безнең татар-башкорт җәмгыятенең әгъзалары дип. Күбесе вәлиләр нәселе инде боларның, әйе, әйе, без менә 200 гә якын вәлиләр нәселе. Садрилар нәселе тагын. Әйе, Садрилар нәселе, вәлиләр нәселе, аннан башка тагы да берканча гаиләләр бар инде. Сафия ханым, менә нинди эшләр башкарасыз Австралиядә, шу татарлыкны саклап калуда, телне саклап калуда, үзара аралашуда, татар гаиләләре төзүдә? Без инде 35 ел Австралиядә, менә барган елдан башлап гаилә мәктәбен ачтык, якшәмбелек мәктәп. Ул минем зур апам, сеңел апамның өендә башланып китте. Менә быел 35 еллыгын тәбрикләде, хөкүмәт тә аңа сертификат бирде. Үзен мәктәп, хөкүмәт мәктәбенең санында бар. Безнең татарчамыз гаиләдән башланды. Әти-әнинең тәрбиясе белән, әти-әнинең өйрәтүе белән татарчаны без онытмадык. Безнең татарчамыз менә инде хәзерге заман яңа татар әдәбиятына охшамый. Безнең бабаларыбыз борынгырак сүзләр белән сөйләшә. Борынгы сүзләр, я, Тукайның замандашы минем бабам. Шул Тукай замандагы телләр белән без инде Кытайда миллиард Кытайның арасында без аны саклап калдык. Хәзер океанда яшәгән инглизләр менә без бер тамчы су кебек океандагы. Шулай инде. Әйе, без аны инде инглизләрнең эченнән дә аерып чыгып, бутамыйча саклап киләбез, Аллага шөкер инде. Балаларыбыз да татарча белә. Инде алдагы балаларның татарча саклануы инде безнең балаларыбызга бәйләнешле инде. Алар ничек саклыйлар. Без үз вазифамызны көчебез җиткәнчә үтәдек дип, әйе, үтибез дип әйтәм. София ханым, менә бит инде мәчетегез бар, татар мәчете, шулай бит? Әйе. Сабан туйларны оештырасыз. Кыш көне без Сабан туйга барып кайда безнең Татарстан халкы артистларыбыз, әй бит. Монсы да бит инде аның зур әйбер. Менә сезгә хөкүмәтнең ярдәмен тоясызмы сез андагы хөкүмәтнең? Тоябыз. Без беренче Сабан туен ясаганнан башлап безгә Австралия хөкүмәте ярдәм итә. Һәм үзләре дә килеп шулай шатланып безнең уеныбызга Сабан туй спортларына кызыгып катнашып уйнап кайтады. Сезләр бәлкем күргәндерсез, һәр елгы Сабан туйда хөкүмәт кешеләре килеп, тәбрикләп, безне хөрмәтләп шулай Сабан туебызны хөрмәт итә. Башка төрки милләтләр дә килә, казак, үзбәк, уйгыр, төрек дигән шикелле. Аннан башка инглизләр дә килеп катнаша безнең Сабан туйларыбызга. Шулай хөрмәтли, ярата. Үзләре дә кушылып бергә уйнап китәләр алар инде. София ханым, сез бит үзегез укытучы кеше. Әйе. Үзегез җиде тел беләсез, әй бит. Балаларга да менә шушы телләрне төшендерергә тырышасыз. Башка милләт балаларына да үзебезнең татар теле белән якынайтасыз. Шул вакытта әле шигырьләр язарга да вакыт табасыз. Җыр, берничә җырыгыз да бар хәзер. Әйе. Фән абый башкаруында, Фән Вәлиәхмәтов башкаруында халкыбызга ул ишетелде инде. Һәм әнигә багышлап яңа китап та нәшер итәргә җыенып йөрисез икән. Әйе. Ничек вакыт табасыз? Инде вакытны табарга тиешбез инде берәр эшне эшлим дип үзең хыяллансаң, инде шуңа вакыт чыгарырга тиеш. Мин инде шигырьләремне, мин шагыйрь дип үземне әйтмим, инде йөрәк хисләремне генә кәгазьгә төшереп, мин соңгы буыннарыбызга, балаларыбызга шул саклаган татар сүзләре белән калтырарга гына уйлап яздым инде. Әни китабы булса, безнең бабаларыбызның һәм читкә сибелгән татар гаиләләренең тарихы инде ул. Яңгыз безнең генә тарих түгел, бөтен читкә сибелгән Кытайдагы татарлар, башка җирдәге татарларның тарихына кагылган китап ул инде. Алла боерса, бу ел басылып чыга дип өмет итәмен. Ул инде безнең балаларга истәлек булды инде. Әлбәттә. София ханым, менә безнең әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Менә безне карап утыручы милләттәшләребезгә, дөньяга сибелгән татарларга, шушы дөньяга сибелгән татарның бер баласы буларак әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булыр? Минем теләкләрем инде без татар милләтен саклап калар өчен, бигрәк тә үзебезнең телне саклап каларга тиешмез. Нинди милләтнең арасында булса да без әти-әнидән калган телне сакларга, динне сакларга, милләтне сакларга, читтә яшәсәк тә безнең бер кешелек бурычыбыз дип хисаплап, телебезне сакларга без тырышабыз. Инде Татарстанда яшәгән бөтен милләттәшләремә теләгем үз телен гаиләдәге әти-әниләреннән өйрәнеп, балаларга өйрәтеп, телне сакларга мин өмет итәмен. Тел булса, дин булса, безнең дәүләтебез көчле була, милләтебез көчле була. Тел булса, дәүләт саклана дигән өмитем бар минем инде. Амин, шулай булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Австралиянең Аделаида шәһәреннән килгән милләттәшебез София ханым Вәли булды.